Сәлам дуслар, шоу-біз тапшыруында сезне сәлемлим мин Илвиным. Киләсе сәгать дәвамында мин сезне татар эстрадасының кайнар яңалыклары белән таныштырырмын. Алсу һәм Азат Фазлыевлар яңа фатирга күчкән. Күчкәннәр, ләкин әле бер көндә өйдә кунганнары юк икән. Гел эштә дип елмаялар алар. Яңа эш бүлмәле фатирның рәхәтен балалар күрәләр. Бер итеп сугышалар, йөгерешәләр дип уртаклашты җырчылар. Фазлыевлар гаиләсе фатирга Коръән укыткан, ләкин зурлап өй ашы уздырмаганнар әле. Шоу-біз командасы чын күңелдән Фазлыевлар гаиләсен котлый. Табигатны һәр көнедә җылы аяз тоела, күңел кояшы әгәрдә сүрелмигел балкыса. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. 24 февраль көнне кичке 7-дә филармония концертлар залында Мурат Гайсин юбилей кичәсен уздырачак. Яңа заман дип исемләнгән концерт үтә дә кызыклы, мавыктыргыч булачак дип белдерде Мурат. Мурат Гайсинның юбилей концертына билетлар алырга ашыгыгыз дуслар, рәхәтләнеп ял итәрсез. Юбарларны тыңлама син тыңла җанымны, гайбәт җиленән арала сөйгән ярыңны. Татлы сүзле ялгашыга сузма кулыңны, юлакта күрмәс сөевле юлларына. Күлмә минем хисләремнән, минем хаталарны кичеп килсә әгәр көчләреңнән. Килми кире бирисен булган ашу зармыңнан, шаян җилләргә сирелсен, аңла минем хисләрне. Эшли күрмә бер хиш киресе, тыңла йөрәгем тилеше. Танылган җырчы, композитор Булат Җуханшин аварияга очраган. Эшләр буенча Казанга барып ята идек, Әлмәт трассасында бозлавыкка электек. Машинаны быргалый башлады да кар иеменә аудык. Машина минем якка ауды. Машинадан баздан чыккан кебек чыктык дип сөйләде җырчы. Булатның хәтта машина йөртү таныклыгы юк икән. Минем күз алдымда 3 тапкыр кешене машина бәрде. Шуңа руль артына утыра алмыйм ди Булат. Дуслар, үзегезне саклап, карап йөрегез, юлларда сак булыгыз. Төшләреңме, өннәреңме, кайсы дөнья өчен хәзер әкияткә, мөгъҗизага ышанырга син әзер. Елама, җаным елама, елмаеп кара әле бәгърем дөньяга. Син булсаң әгәр янымда, йөрәк сөюдән дөрелеп яна. Кыш тамамлауына нибары 2 атна калды. Яз безне төрле кызыклы чаралар белән көтеп тора. 18 мартта Уникста 1+1 дип исемләнгән татарча солянка концерты узачак. 30 мартта филармония концертлар залында җырчы Шәшкәнең сольный концерты булачак. 11 апрельдә шул ук филармониядә җынлы концертларына сезне рәвешләр дәшәләр. 16 апрельдә Мәскәүдә халыкара татар җыры эстрада фестиваленең гала концерты узачак. Безне җырлы моңлы яз көтә. Билетлар алырга ашык. Соңгы 2 елда булган вакыйгалар аркасында җырчы Илсия Бәдретдиновның тормышы гайбәтләргә тулды. Аларның кайсылары дөрес, кайсылары кешеләрнең фантазиясе ярдәмендә барлыкка килгән ачыклар өчен ТМТВ каналының баш мөхәррире Лилия Кадырова Илсия Бәдретдинова белән ачыктан-ачык әңгәмә кырды. Съемка барышында бик күп авыр сораулар бирелде һәм аларга җавап алынды.
bir әйберне төгәл әйтә алабыз. Мондый Илсияне сез әле күргәнегез юк. Кайбер кешеләрне син бик яхшы беләсең кебек. Алар телевизион проектларда актив катнаша, журналистлар белән иркен аралаша. Аларның синнән яшерер серләре юк кебек. Ләкин бердән бер көнне әлеге кеше турында бер нәрсә дә белмәвеңне ачыклыйсың. Нәкъ менә шундый хисләрне мин бүгенге кунагыбызга карата кичерәм. Sabahlarda dolmagaş İçmesem birer ağlayan Kazanda oturmagaş Var kişini jayap durupaz Bir yığılıp durgan yığılmaz Deşmegiz, deşmegiz, deşmegiz Demegiz, demegiz yaranma Artık zor hem tiren ul yara Yüreğim murdalay yarıla Һәм аңлавыгызча, безнең бүген студиябызның кунагы Татар җыры премиясе лауреаты, ТМТV телеканалы премиясе лауреаты һәм меңләгән татар тамашачысының яраткан җырчысы Илсия Бәдретдинова. Исәнмесез, Илсия? Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Рәхмәт безнең чакыруыбызны кабул итеп килүегез өчен. Һәм без беләбез, сезнең әле яңа гына туган көнегез узып китте. Чын күңелдән туган көнегез белән сезне котлыйбыз. Иҗат төркеме исеменнән. Рәхмәт бик зур. Менә Искиткеч. туган көн дигәннән Илсия хатын кызның яшен сорамыйлар дип әйтә. Җырлыйлар бит инде бездә татар халкында. Сезгә бүген 36 яшь. 36 яшь. Һәм сез моны яшермисез. Юк, һеч кенә дә мин моның белән горурланам. Сез канәгатьме менә 36 яшьлек Илсиянең бүгенге тормышы белән? Канәгать. Мин хәзер генә тормышның тәмен табып яши башладым дип әйтсәм дә бәлки ялгыш булмас. Мин күп әйбергә башка күзлектән карыйм. Миңа рәхәт. Симбиоз шундый. Үзем белән үзем бик әйбәт. Сезнең Instagram-га караганда име Зәйнәп әби турында бик җылы хисләр һәм бик Амар Хаярның хикмәтләре кебек бик матур сүзләр, бик тормышчан сүзләр язасың. Сөйләп бетергесез. Зәйнәп әби бүгенге Илсиягә нинди киңәш бирер иде икән һәм бүгенге Илсия турында Зәйнәп әби нинди фикер әйтер икән? Мин сынган вакытларда, күзгә яшь тыгылган вакытта, кемдер тарафыннан, мәсәлән, тигәзрәк рәнҗетелгән вакытта, Ингел әбине күз алдыма китерәм. Әби берне генә карый иде, киләе, баштан күзгә карап тора, язак итеп, нәрсә, авырмы? Әйе, әби, авыр дип. Әйбәт. Талган менгәндә генә авыр була, бетеп төшкәндә рәхәтләнеп тәгәрәп төшерсең, әмма авыр булсын. Авыр, димәк, әле өскә менәсең. Демәк, әле яшисең дия иде, бетте. Үле итә иде, әнә куак артыннан дошманнарың җыелышып синең беткәнеңне көтеп торалар. Канны сыйгайтасың, чукынчык җылама дия иде әби. Безнең өйдә еларга ярамады бер вакытта. Син үзең менә еш елыйсыңмы? Сине нәрсә елата ала? Мин елыйм, белмим. Мин жәлләп тә елыйм, мин матурлыктан да елыйм. Кырдан караганда алай түгел кебек диләр инде, бик усал диләр, бик кырыс диләр. Юк. Димәк, Илсия Бәдретдинованы елату Җиңел. авыр түгел. Юк, авыр түгел. Нык. Мин кешегә күрсәтмичә елыйм. Мин ваннага киреп утырам. Сөлгене теш арасына кыстырып, улым ишетмәсен дип. Бушанам. Мин плитканы тырнап еларга мөмкин сәгатьләр буена. Мин ни кайда булса чыгарга тиеш бит инде. Менә улыгыз дип әйттегез, бала бит инде барыбер идеягә, атмосфераны тоя, әллә син шуның кадәр нык яшерә аласыңмы? Яшерәм, Лилия. Яшерәм. Димәк, яшереп була. Яшерәм, мин уйныйм, шаярам, нәрсә генә булса да. Кайбер вакытта малай миңа карап утыра да. Әни, мин аңламыйм, син хәзер елмаясың, сиңа бик авыр булгангамы, или бик рәхәт булгангамы? Шундай сорау биреп куя. Син нишәп миңа гел елмаясың ул? Ул әйтәм, тәртип бит, бөтен нәрсә тәртип. Но алай булмый бит инде дип. Менә бер нәрсә булмагандыр бит, әйтәм, юк. Мин инде шундый дип менә дә шикләнәм, син бер нәрсә яшерергә тырышмыйсыңмы? Ул әйтәм, юк. Тырышам инде, Лилия, ничек?
Тормыш булгач, Төрлесе бар. төрлесе була ие. Менә иҗат юлыгызны, карьерагызны башлаганда име Илсия Бәдретдинова дигәч, ниндидер бер бунт, нәрсәгә дә булса ризасызлык, хәтта күпмедер дәрәҗәдә әлеге дә баягы шул ырлау әйткәнегез һәм агрессия, нинди нәрсәдер кемгәдер күрсәтергә, аңлатырга теләүче образ килеп баскан иде, әйме? Һәм бу образны бөтен тамашачы да яратып, ах итеп кабул итте дип әйтеп булмый, әйме? Аеруча да менә теге өлкән буын, бәлки теге инде калыплашкан эстрадага, калыплашкан җырларга күнеккән тамашачы гына түгел, әле бәлки шул ук артистлар да, коллегалар да моны аңлап җиткермәде. Мин хәтта укыдым, сезнең турын белән әңгәмәгә әзерләнгәндә, позор татарской эстрады дип тә Бик күп хәтта яздылар. Мин хәзер исемнәр белән материалларны. ул артистлар белән без бик яхшы аралашабыз хәзер. Ләкин интервьюларында алар хәзер дә мин аларга төрттерәм шулай дип әйткән. Алар әйткәннәре бар, күп кенә җырчыларның мин Илсия Бәдретдинова белән бер сәхнәдә йөрүемә гарьләнәм дип. Әйе. Бу минем өчен оят дип. Шундый сүзләрдә булганы булды, әйе. Бу әйбәт бит инде, Лилия. Димәк, кемдер миңа битараф түгел. Битараф түгел, әйе. Һәм менә шундый гайбәтләргә аңладык инде сезнең карашыгызның нинди булганын. Шулай да күңелгә тигән вакытлары булдымы? Әллә инде гомумән сезгә менә кеше сүзе шуның гына хәтлекме? Бар, әлбәттә. Нык рәнҗеткән вакытлар бар. Лилия, мин булай дип карыйм. Әгәр дә мин бу тормышта үзем генә булсам, беркем өчен дә җаваплыгым булмаса, мин бөтенләй җиңел карар идем. Бөтен гайбәтләргә дә. Минем улым бар. Ул ир-ат бала. Анарга 14 яшь тула. Ул миннән бер башка зур, ул бик зур гәүдәле, ул бик акыллы, отличник малай. Ул гайбәтләр бит Инстаграмда каядыр гына калмый, алар халыкка тарала. Ишетелә. Аларның классташлары бар, классташларының әти-әниләре сөйлиләр. Алар анарга килеп әйтәләр, әни менә бу дөресме, әни менә бу дөресме дип. Менә шундый вакытта бик авыр. Мин анарга аңлатырга тырышам инде, улым, алай түгел. Син бит мине яхшы беләсең дип. Менә мин синең яныңда. Нишләп син аларга ышанасың, миңа ышанмыйсың дип. Ул хәзер тоже җиңелрәк карый инде бер төрле. Һәм менә сезнең иҗатыгызның башы турында кабат сөйләшә башлыйбыз икән, бомба булган җыр ул да булса президентка хат булгандыр, чөнки беләм радиостанциялар ротациягә алмаган Юк инде, нинди ротация? Гомумән якын китерү турында сүз юк, һәм гомумән кайбер районнарга хәтта гастроль туры белән кертмәгәннәр. Юк, әйе. Андый хәлләр булды. Булган хәлләр, әйе. Һәм гомумән менә шундый авырлыклар аша мөмкин бит инде гади генә җырларга да нәрсәгә кирәк иде Илсия Бәдретдиновага президентка хат дип җырларга, мәхәббәт турында, сандугачлар турында җырламыйча. Лилия, алай теге башыннан ук башлаганбыз икән инде. Монда минем турыда гына сөйләшү бәлки дөрес булмас. Бу Илфак белән икебезнең эшләгән эш. Шигапов Илфак Илдусович, ул минем ирем иде бит инде. Ул минем продюсерым, ул минем баламның атасы. Без бергә эшли башладык. Ул беренче җырын миңа дип язды. Шул юнәлешне сайларга дип. Шул юнәлешне сайладык, чөнки мин әйдә монда ачыктан ачык сөйләшергә кирәк дигән ниндидер. Мин гомумән бүгенге көнгә хәтлек үземне җырчы дигәчтән әллә нәрсә эшләп китәм. Җырчы ул матур җырлый торган кеше. Сез үзегезне матур җырлыйм дип санамыйсызмы? Юк, мин алай дип санамыйм. Юк. Ничек дип саныйсыз, нәрсәгә сәхнәгә чыгасыз? Сәхнәгә чыгам, минем халыкка әйтер сүзем бар, алар мине шулай кабул иттеләр. Мин җырларга тырышам, мин кулдан килгәнне эшлим. Минем үземнең тамашачым бар, мин горурланып әйтә алам. Алар мине менә шушылай җырлый белмәгән көенә кабул иттеләр, менә шундый җырлар булганга күрә. Ырлаучы Илсия. Такмак әйтүче Илсия, теге кемдер өчен мин бөтенләй артист кына түгел, кеше түгел, дин әһелләре бик каты каршы булдылар. Хатын-кыз мондай булырга тиеш түгел, тегеләй әйтергә кирәк, булай әйтергә кирәк. Төрлесе булды. Но мин бит инде хәзер олыгаям әкрен генә. Инде бит 14 ел йөрим сәхнәдә, инде җырларга да өйрәнеп беттем. Әйе. Җырчы дия. Инде җырчы дип әйтсәк ярый сезгә, сез үпкәләмәячәксез. Юк, үпкәләмим. Мин хәзер төрле җырлар җырлыйм, татар халык җырлары да җырлыйм, моңлы җырлар да бар. Төрлесе бар. Тегендә ырылдый торганнары да бар, такмаклары да бар.
көңілсі бар енді қазір. Менә Илфак турында сүз чыккан икән, әйдәгез бу темага кирип китәйек инде без, чөнки тамашачының да сәхнә артында иң еш сөйләнгән сүзләр ул да булса шундый озак иҗади дуслыктан соң, шундый озак гаилә тормышыннан соң сезнең икегез 2 елга булып ага башлауыгыз булды, әйме? Беренче вакытта дөресен генә әйткәндә, мин үзем дә ышанмадым, чөнки концертларга сез бергәләп киләдер идегез. Һәм Илфак абыйга яңа пиар ысулы мәллә дип барып әйткәнемне мин хәтерлим. Бик күп кешеләр шулай дип уйладылар. Чынлыкта да. 2015 елның февралыннан бирле бергә тормыйбыз. Баштан кулдан килгәнчә менә бу эшне, сәхнә эшчәнлеген саклап калырга тырыштык. Булмады. Юк. Бер уртак фикергә килә алмадык. Ә бит сез шундый зур киртәләр аша, шундый зур еллар аша үзегезнең уңышыгызга бергә барган кешеләр, әйме, Әсия апа? Һәм әле бит сезнең яшь арагызда 13 яшь, әйе. Һәм сез Илфак абый белән кавышканда, Илфак абый әле гаиләсе, 2 балалы кеше иде. Без кавышканда Илфак абыйның гаиләсе һәм гаиләсе белән яшәмәйде. Гомумән менә Без аның сезнең белән ярты ел баштан Илфак абый дип дәшеп йөрдем мин анырга. Аннан дус, Илфак дустым бит син минем дип. Аннан соң без бергә гаилә булып яши башладык. Аннан соң без күчеп киттек. Баштан Лениногорскида яшәдек, аннан Түбән Камага күчеп киттек, Түбән Камадан Казанга. Лениногорскида вакытта минем улым туды. Бик зур авырлыклар аша үттек без Казанга килеп, бернинди таяныч булырлык кеше юк. Ниндидер анда дигән матди ярдәм турында тагын сүздә булырга мөмкин түгел. Менә син үзең әни кеше, син мине аңларга тиешсең. Малайга 2 ай иде мин гастрольләргә чыгып киткәндә. 2 ай. Мин аны имзәйм, сәхнәгә чыгып җырлый идем, керә идем, астына алыштыра идем, күлмәгемне алыштыра идем, тагын чыгып китәм. Ул кулда үсте, ул сәхнә артында үсте, чемоданнар өстендә йоклап, фортепианолар өстендә йоклап. Бер бүлмәле фатир алгынчы Казанда без 16 квартира алыштырдык, 16 фатир. 3 шәһәр, 16 фатир. Бу дөнья йөзендә миннән дә күп таракан үтергән хатын-кыз юктыр инде. Бер бүлмәле иске 32 квадрат метрлы хрущевка алган көнне мине дә бәхетле хатын-кыз булмагандыр. Минем гел әйткән сүзем бар иде, Илфак. Берәр кайчан мин беркемдә йокламаган, беркемдә мәхәббәт белән шөгыльләнмәгән, беркемдә ятып үлмәгән үземнең диванымда йоклаячакмын, әймә дип. Һәм менә шушы мизгелләрдә менә шуның кадәр авырлык бергә үтелгән име? Уртак бала бар. Гомумән шатнау нәрсәдән килеп чыга мөнәсәбәтләрдә, чөнки менә хатын-кыз өчен ниндидер момент булырга тиеш бит инде ул. Бетте, бүтән тартып булмый, түзеп булмый дигән. Бер генә көндә килеп чыккан әйбер түгел инде. Ул тартылып, сузылып барган нәрсә. Мин тиге тик торганнан гына андый җитди карарга килә торган хатын түгел, мин уйлыйм, төптән уйлыйм. Менә бик күптән уйлап йөрдем дә, аннан Оренбургта концерт белән идем мин. Кайттым да малайны алдым, малайның китапларын 2 пакетка салдым да чыгып киттем. Дөрес түгел анда теге күп кешеләр сөйләделәр, менә Илфак Илсияне кыйнаган икән, күп чыгарган икән, юк, дөрес түгел. Илфак миңа бер тапкырда бармагы белән дә чирткәне булмады. Илфак мине күп чыгармады. Мин үзем чыгып киттем. Баламны алдым да чыгып киттем. Курыкмадыңызмы? Минем акылым хисләремнән көчлерәк иде ул вакытта. Андый сораулар инде мизгелдә тумады. Юк,
бик авыр сорау минем өчен. Әлбәттә, минем хәзергә хәтлек теге бу турыда сөйләргә миңа авыр, чынлап та мин Илфак нәрсә генә әйтсәләр дә Илфак минем өчен бик кадерле кеше. Шуның өчен күберен аңлап та бетермим мин. Илфак турында начар сүз сөйләмәячәкмен, һәм беркемнән дә сөйләттермәячәкмен. Менә сезнең улыгыз Нариман, сез аны еш кына интервьюларда әйтәсез, ул Нариман әтисенең улы дип. Һәм алма агачыннан ерак төшмәделәр име, ул шуннан да әтисенә бик ошаган име. Ошаган. Фотосурәтләр буенча һәм аңлаучы халык буенча да. Буенча да, гәүдә буенча да ул Ксеркстан чыгарган кебек. Аны менә минем малайны син якыннан күргәнең генә юк. Илфак белән таныш, мәсәлән, син шаккатырый. Ул шул ук Илфак. Аның йөреше дә, сөйләше, аның фикерләре, ул Илфак. Ул Илфак. Минем өйдә бәләкәй Илфак яши. Бүген әтисе белән ул арасында аралашу бармы? Бу бик авыр сорау икәнен дә аңлыйм. Ләкин ачыктан-ачык сөйләшә башлагач, Бу безнең гаиләгә кагылтырган әйбер мин җавап бирәсем килми. менә эмоциональ момент инде авыр моментларны искә төшергә Җилсия апа искә төшерәсе килә. Сезнең шактый катлаулы операция кичерүегез, нәймен 5 ел элек. Һәм гастрольләр турының тукталып торуын, нәймен сәхнәгә чыгудан баш тартырга мәҗбүр булуын. Әйе. Һәм менә әлеге моментта күпмедер вакыт сәхнәдә балкыган хатын-кызга менә шулай кинәт кенә тормышының үзгәреп китүе инде кыйммәтләр алмашынуга китердеме? Мин операция өстәлендә, мин реанимациядә ятканда операциядан соң минем анда бик кызык булды. Бер наркоз ясадылар да алмады. Тагын бер наркоз ясадылар. Омыртка баганасына, ансы да алмады. Уже ясарга операция, мин әйтәм, юк, мин бөтен әйберне сизеп ятам, алмый, мине укол алмый. Бу бөтен бик ашыгыч рәвештә килеп чыкты. Шуннан соң инде былай тулы анестезия ясап киттем. И тулы анестезия беткәннән соң тегеләр барып җиттеләр әкренне. Мин акылга киләм дә егылам, бик авыр чыктым. Кешечә генә булмады, гадәттәгечә инде кешечә генә булмады. Реанимациядә Илфак белән малай керделәр, Нариман. Нариман минем гомумән андый теге авыр вакытны күргән бала түгел. Ингел балкып йөри торган хатын, аның өчен бик зур шок булды. Ул килеп, утырып, теге кирәкме миңа сораулар бирә. Илфак кырыган карап утыра. Әнигә менә бусы булай? Әнигә бусы булай? Әни син кайчан кайтасың? Әнигә син монда ятасың? Без иртә булай итәбезме? Без аннары булай итәбезме? Менә карап ятасың. Тормышың кыл өстендә тора. Я теге якка, я бу якка дип. Андый уйларны баштан куырга тырышасың. Нинди теге як турында сөйләргә мөмкин? Синең аяк очында утыра менә бу мөгъҗиза, аның шундый күп планнары киләчәккә. Әле мин аның белән монда барырга тиеш икән. Аларның барысы да сезнең белән бәйле. Ялар бөтенесе минем белән бәйле. Ул бала күз алдына китерә алмый, ул бүтәнчә булырга мөмкин түгел. Мин елыйм, Илфак елый. Шундыйрак булган хәлләр инде. Шуннан соң тулган җыру. Әйтәм иде. Шулай булган әйе. Һәм менә шактый гына җырлар бит инде язылды, инде әйтәсез, мин җырларга өйрәндем, хәзер мин лирик җырларда җырлыйм дип әйтәсез, име? Менә күптән түгел генә матбугат битләрендә бер язмага күз төште. Анда сез ачыктан-ачык җавап бирәсез. Бүтән мин Илфак Шигаповның җырларын җырламаячакмын. Әйе. Әйе. Бу карар кемнең башына килде? Минем беренчедән башыннан ук башлаган очракта 300 җырланылган, шушы 13 ел, 14 ел эчендә дигәндә, аларның күбесе 90% Илфак язлаган җырлар. Лилия минем Илфакның җырларын җырлыйсы килмәгәнгә күрә түгел.
миңа ул җырларны җырларга ярамый. Монда, димәк, продюсер белән җырчы арасында инде дә Ярамый, әйе. кискенләште мөнәсәбәтләр. Әйе. Миңа җырларга ярамый аның җырлары. Һәм сез моны ничек кабул итәсез? Бик авыр. Бик авыр. Үземнең эчендә генә әле бер хәл, аны мен тамашачыга аңлатып булмый. Концертка чыгасың да, алар сорыйлар теге җырларны, аны һәрберсен үзенең яраткан җырлар. Әйе. Бысын җырла, бысын җырла, бысын җырла. Әйе. Менә мин анда концерт вакытында басып аңлатып тора алмыйм. Мин тегеләй дә алып китеп карыйм, булай да алып кайтып карыйм. Алай гына тынычландырып булмый, алар һаман теге сорыйлар. Мин инде хәзер әйтәм, миңа җырларга ярамый. Башка сораулар Все, бирмәсезләр. бүтән сорау бирмәгез, әйе. Я сез мине менә икенче җырлар белән кабул итәсез, я кабул итмисез. Бусы сезнең эшегез. Но мин аларны җырлый алмыйм, башка. Менә бергә башлаганда тормышны әйме Илфак Шигаповның әйтик, журналистик өлкәсе һәм дә гаилә өлкәсендә шактый гына тәҗрибәсе бар иде. Сез әле япь-яшь кыз. Юк, әйдә булай торып карыйк әле, Лилия. Илфак Илдусович журналист буларак танылган кеше. Әйе. Миңа менә бик каты күңелгә берде бер көнне бер журналист шалтырата, әйтә, сез исемле продюсерга кияүгә чыктыгыз да, үзегезгә исем ясаганнан соң аны ташлап киттегез дип. Илфак Илдусович беренче җырын миңа язды. Мин җырчы булган кебек, Илфак Илдусович та Илсия Бәдретдинова проекты белән продюсер булды. Без аның белән кулга-кул җитәкләшеп чыгып киттек авылдан. Без аның белән бер-беребезгә таяныч булып кеше булдык. Монда ниндидер теге исемле продюсер нәрсә дип мин анарга бик зур ихтирам белән, мин аның таланты алдында, акылы алдында бик зур ихтирам белән карыйм ул кешегә. Но ул исемле продюсер буларак дип әйтә алмыйм мин. Юк. Без бергә булдык. Һәм мондый сорауларга сез ничек җавап бирәсез? Елмаеп трубканы куясызмы? Кайчан ничек аңламаган кешеләргә булай да әйтә алам. Тутырып та әйтә алам кайбер вакытларда шундый некорректный. Мин үзем газетләргә язгалаган кеше бит инде, бит мәсәлән, шуның хәллек некорректный сораулар бирә торган журналистлар була кайбер вакытта. Шаккаткыч. Мин мәсәлән чагыштырма өчен әйтә алам, бер көнне миңа шалтырата бер кыз, яшь кенә кыз тавышына караганда. Исәнләшү нәрсә юк. Илсия Бәдретдиновамы? Әйе. Менә без сезгә бер-ике сорау бирәбез. Мәсәлән, сезнең аерылышуыгызда сезне бик каты гүләт иткәнгә күрә дип сөйлиләр. Сез монда ничек дип әйтәсез? Сез бүгенге көндә дә бик каты гүләт итәсез икән, менә сез давай халыкка шуны аңлатыгыз әле. Мин юлда барайым, туктап калдым. Подожди, кем әйтәм хәзер. Син әйтәм, сиңа ничә яшь? Миңа 22, но бу эшкә кагылмый, шундый ярый амбициозный. Сенсация кирәк. Сенсация кирәк. Аңлагансыңдыр сиңгә. Син мин әйтәм, син кияүдәме? Юк, шулай, моның динди эше бар ди. Менә мин әйтәм, сиңа 22 яшь. Йөри торган җегетең бармы? Юк ди. Бик кызганыч әйтәм, миңа 36 яшь. Әгәр дә мин әйтәм, 22 яшьлек кыз бала үзенә җегет таба алмаган заманда, 36 яшьлек Илсия апагыз һәр көнне гүләт итәргә үзенә ир кеше таба ала икән, бу сиңа позор дигән сүз матурым дидем дә куйдым трубканы. Бүтәнчә алар аңламыйлар Лилия. Усал булырга, вакыйга Менә дәрә дип әйтергә кирәк. алар ничек мин шулай? Мин нәрсә дип аңлатып торырга тиеш ул балага? Буламы соң сеңелем, китинем, нигә кирәк ул миңа? Нигә мин аны халыкка исбатлап торырга тиеш? Нигә мин аны ул балага аңлатып торырга тиеш? Мин беркемгә дә бу тормышта улымнан башка беркемгә бер нәрсә тиеш түгел. Менә әйтәгез, гайбәтләргә нокта куюны башлаганбыз икән, менә сезнең турыда сөйләнгән иң кызу гайбәтләрнең берсе, гүләт итүне ачыкладык, икән ачыкладык. Сез Айсылу Габдинова дигән Илфак Шигаповның яңа проектын күтәрә алмыйсыз икән. Һәм менә әлеге кызның сезнең аерылышуыгызда иң беренче гаебе менә әлеге проект һәм әлеге кыз белән мөнәсәбәтләр икән. Менә бит күпме гайбәт җыйгансың. Сезнең гайбәтләр белән дөнья тулды. Тулдан. Әйдә башыннан ук башлыйк. Мин Айсылу Габдинова белән булыша торган яшьтә түгел инде. Хәзер мин аңа уңышлар телим. Аның белән булышып ята торган дәрәҗәдә дә, андый яшьтә дә түгел мин. Айсылу Габдинованың безнең гаилә таркалуда бернинди катнашы да юк. Сабый әле ул, күп әйберне үзе дә аңлап бетерми торган.
бары тик уңышлар гына телим. Бәхет телим, уңышлар телим. Һәм менә Шулай. Айсыл Габдинова бүген көнне минем җырларымны җырлый. Үзенең җырларын да җырлый. Миңа килеп әйтәр, миңа ул кызык түгел. Миңа килеп әйтәләр, менә бу җырыңны җырлады, менә булай итте дип. Но Илфак Илдусовичның үзенең язган җырлары, аның карары, ул җырларны теләсә кемгә бирергә мөмкин. Җырласын. Мин дә башка артистларның популяр кайчандыр там теге хит булган нидер ретро җырлар җырлыйм бит. Димәк, сез Айсыл Габдинова да бик җырласын. тиешле дәрәҗәдә, күңелгә үтеп керерлек дәрәҗәдә башкаргансыз була. Юк, миңа шундый сүз әйттеләр. Илсия Бәдретдинова ул җырларны җиткерә алмады бер вакытта да. Ә менә Айсыл Габдинова үзенең искиткеч вокалы һәм профессионализмы белән ул җырларны бүтән ракурста тамашачыга җиткерә ала дип. Продюсерның фикере. Монда мин сүзсез, телсез, моны мин һәм продюсер я булмаса анда Айсылу кемдер хәл итә алмыйбыз, моны халык хәл итәргә тиеш. Мин шулай дип уйлыйм. Барда тәртиптә диле. Илсия Бәдретдинованың сәхнәдә булмаганда өйдә нинди хатын-кыз булуын ачып белсек. Аш пешергәндә нинди җыр җырлый ул? Күңел халәте аның нәрсәгә тартыла бүген, чөнки әйттегез, үзгәрешләр бик күп булды дип. Мине якыннан белмәгән кешеләр барысы да бик усал хатын-кыз дип күз алларына китерәләр. Үзе турында бик югары фикердә булган, кеше белән сөйләшеп тормый. Аннан соң якынрак аралаша башлаганнан соң менә монда менеп утыралар, аякларын салындырып утыралар. Бу дөньяда миннән дә тиле кеше юктыр дип тә уйлап куям вакыты белән. Мин кешеләр яратам, мин кунаклар яратам. Мине алдый торалар, мин алдана торам, үземнекен эшли торам. Танышулыктырмаларга китереп Китеп баса торам, башыма суга торалар. 36 яшьтә кешене алыштырып булмый бит инде хәзер. Мин фонтан күрсәм акырып елап җибәрергә мөмкин, салют күрсәм елап җибәрергә мөмкин, пси баласын күрсәм, мин бөтен пси баласын өйгә ташый торган, җуып, җайлап, бөтен булган анда теге акчаларымны ветеринаркаларга алып барып, системалар куйдырып, аякларын рәтләп, урамга кирдән берәрсенә урнаштырып, акчалар түли, апкайтыгыз әле апа, менә шундый матур псимәгез инде дип. Менә шундый тилеләрем дә бар минем. Мин көне буена еларга мөмкин, мин көне буена көлергә мөмкин, мин ялгышырга мөмкин, мин ашарга пешерергә мөмкин, еларга мөмкин, бик ачык иттереп сөйләшергә мөмкин, беркемгә дә дәшмәскә мөмкин. Мин төрле, мин хатын-кыз, мин Илсия Бәдретдинова. Һәм мин үзгәрергә җыенмыйм. Кемгәдер яраклашырга, тырышырга җыенмыйм, һич кенә дә. Яратмасыннар. Bir kimgə də küçüb üzümü taqmayım, yaratmasınlar. Instagramga fotoğrafiya koyam, әйтәм бит язалар. Tuzlu pomidor suyu içəm. O, все, bu похмельдан. Bitdi. Balla İbrahim, bu авырга қалған. Мен Оливер исемле афроамериканец, ул Канададан кайткан кара тәнле кеше. Мен аның белән бүгенге көндә дуэт өстендә эшлим. Миңа кызык аның белән эшләве. Безнең татар милләте дә татар турында сөйләшә, татар телендә сөйләшә алмаган вакытта Африкадан кайткан кара тәнле 2 метрлы Оливер шатнатып татарча сөйләшә минем белән. Җырлый, миңа бу кызык. Аның белән фотография куйдым, бу Оливер белән йоклый, сөйләйләр. Семирсәң сыер кебек диләр. Ябыксаң балык кебек диләр, кипкән агач кебек диләр. Күбрәк әйбер яза башласам, бу дивана диләр, дәшмәсәм әллә кем булган диләр. Менә Ничек тә ярап булмый. Әни ярарга тырышмыйм да хәзер. Әйе дип язып куям. Әйе шул дип. Менә ничек бар шулай бар инде менә. Атыгыз мине, әйдә. Менә безнең махсус кунагыбыз Илсия Бәдретдинова булачак. Аңа үзегезне кызыксындырган бүтән сорауларыгызны языгыз. Ул ачыктан-ачык сезнең белән сөйләшәчәк дигәчтен ябырылды сораулар.
килде сұраулар. Әйдәгез шул сұрауларны карап үтик. Без аларның иң еш кабатланганын һәм безгә иң кызык дип табылганнарын гына алдык. Һәм аңлыйсыздыр, беренче сорау нәрсә дип Аңламыйм, мине бик күп өлкәләрдә сөйлиләр. Аңламыйм. Иң беренчесе аның Илсия авырлыгыгызны ничек югалттыгыз? Миңа срочно рецепты кирәк дигән. Үз теләгем белән түгел. Бик дәрәҗәле кешеләрнең хатыннары шалтыраткалады миңа, яшермим. Кайсы хирургка бардыгыз? Сез анда ашказаны тектердегезме? Липоксация ясаттыгыз 1 миллионга битегезгә операция ясаткансыз дип. Мин Ходай каршысында әйтәм. Бер җиремнән дә алдырмадым да, бер җиремә дә тутырттырмадым да. Бүтән калкып торган нәрсәләрем үземнеке, калкымаган җирләре булса, гафу итәрсез инде. Җитешмәгән җирләре булса. Диетада утырганым булмады бер вакытта да. Мин спорт белән шөгыльләнәм, кулдан килгәнчә өлгерә генә алмыйм. Ябыгу 3 ай эчендә 18 килограммга ябыктым, аерылганнан соң. Мин бит инде менә сезнең шундый мотор тапшыруыгызда ябыгасыгыз килсә аерылышыгыз дип әйтә алмыйм. Аллам сакласын. Аллам сакласын. Шулай менә ничек булды, шулай булды, килеп чыкты. Ниндидер бер айрым рецептым булса, миңа кызганыч түгел. Әйтерем, әлбәттә. Әйе. Ничәнче размер кием киясез? Белмим, нәрсәгә кирәктер бу? 42 размер. Бәлки сезгә ниндидер махсус теккән киемнәре бардыр кешеләрнең? Юк, мин хәзер инде әкрен генә түгәрәкләнеп киләм. Мин ашыйм. Әгәр дә менә шушы ябык киенә, шуй дип үзенә ашый дип уйлыйлар икән ялгышка халык. Мин үземә дә үзем ошамагачтын кешеләргә ничек ошарга тиеш инде дип уйлыйм. Мин иртән торам. Көзгедән карыйм, тигән әйтәм, булай әйтәм. Алла, мәйдан беткән соң син ашар давай. Аннан соң чәй эчеп киләм, матурын әйттереп, майлар сылап батоннарга. Менә әйтәм, моннан матур кеше булмый бит инде. Сә әйдә киттек, дөньяны бизәп кайтабыз хәзер. Чыгып китәм урамга. Шундый настрой белән генә. Әйе. Ашыйм. Әкрен генә түгәрәкләнеп киләм. Минем иң весым, менә ул яз көне булды, ул 48 килограммда 900 грамм, 49 дип саныйк. Шулайга калган, бүген мин 53 килограмм. Һәм сез җыю үстендә эшлисез. Өстендә эшлим. Кемдер ябыгы өстендә эшли. Мин вес җыю, миңа калса хатын-кыз үзрәк маймут итә торган булырга тиештер дип уйлыйм мин. Әле менә концертларыма тәгәрәп килеп төшермен әлеме сәхнәгә. Аңлашылды. Фотога сезне кем төшерә, бик чибәр чыгасыз бит. Фотога кем кул астында бар, шул төшерә. Турында у кеше әле белеп Белеп тә бетермидер. Әйе. Җырчыларга караганда акчалылары күбрәк җырлый хәзер. Ягъни акчасы кем акча төртә, шул җырлый дигән сүз инде. Ничек карыйсыз дигән? Акчаң булмаса да булмый. Акча булып кына да булмый. Булмый. Шушы Оксала Зәкиш, ул минем укытучым. Университетта укыганда аның факультетында укыдым бит инде. Ул мине эт итеп сүгәй бөтен аудитория каршысында бастырып. Хатын-кыз булай булырга тиеш түгел. Татар хатыны булай булырга тиеш түгел. Булай җырларга тиеш түгел. Нәрсә аша бирисең син сәхнәдә? Эт итеп сүгәй иде. Арсын карап тора иде дә, мине борып бастырып аудиториягә күрсәтә. Үләм мин менә бу кеше белән. Менә шушындый булырга кирәк бит. Бу бит ничә ел йөри хәзер, нәрсәсе белән дә булса йөри бит инде бу дип. Ник сез минем кебек җырлыйсызсың, үзегезчә җырлагыз дип. Менә шундый ул аңлатып булмый торган әйбер. Халыкка мен моны үземчә күңелемнән булай дип аңлатырым. Күңел булырга тиеш. Һәм Илсия Бәдретдинова хатын-кыз булгач, нәкъ менә якынча бер 4 ел элек Кәеф-ничек газетасында хәтерләсәгез, без сезнең белән интервью әзерләдек. Шәхсән минем белән. Һәм шул интервьюда сез миңа әйткәндегез, Илсия Бәдретдинованың иң зур хыялларының берсе кыз бала да әнисе булу дигән. Шыккынчык. Яшиме? Яшәми генә булсын инде Лилия. Ул менә шул йөрәк түрендә утыра, ул гомер буена. Илсия Бәдретдинованың иң зур хыялы берәр бәләкәй генә агач йорт. Исемнең мунчам. Гаилә, кыз бала. Кыймак пешереп, өйдә утырасы килә. Гөлләр үстерәсе килә, бәйлисе килә, чигәсе килә.
Сез сәхнәдән баш тартырга әзерләнгән сүзме? Карьерада Әйе, әлбәттә. әзерсез. Әлбәттә. Әгәр дә миңа шундый сүз куйсалар, әгәр дә шулай килеп чыга икән, я гаилә, я сәхнә дип. Бер секунд уйлап тормам. Ошо безнең өчен бу Бер секунд уйлап тормам. Мин хәзер үземә шундый сораулар бирәм. Менә малай белән бит инде, менә Риман белән гастрольләрдә йөрелгән. Мин малайның үскәнен күрмичә дә калдым. Ул шуның хәтлек үз-үзенә бирелеп үсте ул бала. Аның балачагы булмады дип әйтә алам. Ул балалар бакчасына йөри алмады. Ул минем белән концертларда нигә кирәк булды икән дип уйлыйм хәзер. Утыр өйдә малайыңны күтәреп, кыймак пешереп, кирәкми дигәндә, утырып тор. Ахыр чиктә мин барыбер яңадан шул дәрәҗәгә төшеп утырдым түгелме, нигә кирәк иде. Мин бит хәзер яңадан яши башлыйм гына әле. Просто ул вакытта яши башлаганда минем кырыемда илфак булса, ә хәзер мин бер үземдә аның өстенә яңадан 42-нче размер аяк киеме кия торган улым бар. Менә бу 13 ел тормыш өчен бәргәләнгән нигә кирәк иде? аның каравы сезнең улыгыз бар. Минем улым бар. Һәм мин соңгы сулышыма хәтта илфакка моның өчен рәхмәтле булачакмын. Минем улым Нариман, ул яңадан бер дөнья йөзе кебек. Ул җир шары. Ул минем дөньям, ул минем бөтен барлыгым. Әгәр дә бүген Нариман, Аллам сакласын, мин хәтта күз алдыма китерергә куркам. Мин белмим анарга кадәр ничек яшәгәнмендер. Но мин бер генә минутта Нариманнан башка үземнең гомеремне күз алдыма китерә алмыйм. Миңа бу сәхнә, менә бу тормыш, менә бу ялтырау миңа нигә кирәк, улым булмаса. Менә бүген Илсиягә дә, Илсия Бәдретдиновага да катлаулы сораулар бик күп бирелде. Шуңа күрә күңелегезгә тигәннәр, күзләрегездән яшькә чыланырга мәҗбүр иткәннәр өчен алдан ук бүтән иҗат төркеме белән сезнең алда гафу үтенеп куябыз. Сөйләсе әйберләр бик күп күңелдә. Бәлки минем менә бу теге үземне кулда тотырга өйрәнгән. Күтәреп бәрәсе килгән вакытлар була бөтен дөньясы белән. Күпкенә әйберләр сөйләнмичә дә калгандыр. Но мондай тапшыру бик күптәннән кирәк. Күпмедер дәрәҗәдә сез бүген моны ачтыгыз. Тамашачы ачтык дип саны икән. Мен безнең бүгенге әңгәмәбез, бүгенге күз яшьләре һәм бүгенге эмоциялар юкка булмаган. Шөкерсез әңгәмәгез өчен, чын Илсия Бәдретдинова өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Тапшыруны төшерергә ярдәм күрсәтүләр өчен Фролав студиясына рәхмәтләребезне белдерәбез. Җылы атмосфера, сыйфатлы фотосессия һәм кулай бәя. Барысы да Фролав студиясында. Кызганычка каршы әңгәмәнең тулы версиясе тапшыру кысаларына сыймады. Ачыктан-ачык әңгәмәнең тулы версиясын сез ТНТВ каналының рәсми төркеменә кирип карый аласыз. Төркемнең адресы әлеге вакытта сезнең экраннарда. Шулай итеп, әкебәк рубрикасына да килеп җиттек. Әлеге рубриканы төшергәндә корреспондентыбыз Раил Габдуллинны чак кына кыйнамаганнар. Ни өчен икәнен хәзер белербез. Сәлам дуслар! Сәлам дуслар! Бүген без Пархаус сәүдә үзәге янында, Пархаусның эчендә дә социаль экспериментлар төшерәчәкбез. Кем белән икәнен сез инде таныгансыздыр. Бу Ләйсән Мухиева. Бу социаль эксперимент нәрсәдән гыйбарәт? Ләйсән үзенең сумкасын тотып, телефоннан сөйләшеп барганда мин аның артыннан шыпырт кына килеп, сумкасын алып урлап йөгереп китәчәкмен. Һәм инде кешеләрнең реакциялары ничек булыр? Бу социаль эксперименттан нәрсә килеп чыкканын без бергә күрәчәкбез.
аны. Bir абзый яңагына чуть мені бәрі бітірмеді, достар. Давам итәбез. Розыгрыш, ребят, спасибо. Дуслар, бүгінгі социаль экспериментіміз тамам. Енді Ләйсән, сенің ой фикірлерің, ой кешірішлерің нендей? Келіп шықтымы бүгінгі біздің социаль экспериментіміз? Ұшадымы сеңа? Әйт әлі, барысын да сөйле. Миңа бик тә охшады. Рәхмәт чакырганыңыз өчен. Сезнең әкебәке пранк-шоузны яратып карыйм. Сезгә уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Саулыгыз, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Бүгінгі менә шулар, ләкин белгәнегезчә татар эстрадасы бер урында тормый. Яңалыкларны безнең сайтыбыз ВКонтактедагы рәсми төркемебездә, Instagram аккаунтында күзәтеп барырга онытма. Уңышлы эш атналары, яхшы кәеф теләп, мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Очрашканга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.